Шамиль, все пока не надо, положи, не трогай. По новой команде. Поправку на ветер делай. По верхнему. Не мешайте ему, сам он знает, что делает. Сколько? А у него сколько? Набережные Челны, ветераны-пограничники, школа номер 18, 13 и 53. Значит, мы с спортивным клубом «Кадряк» мы обсудили и решили вот еще добавить к народным играм, народным забавным играм, ну и силу, ловкость и мужество, да? Ну, всенародный праздник сегодня и у нас в городе Набережных Челнах празднуют, и у вас, наверное, в столице вашей Мензеле, да? И по всей республике, в России. Сегодня вот с самого утра я видел, по телевизору смотрел, передачи, все радуются, потому что весна – это хорошо. Всегда приносит радость, надежды, здоровье и, конечно, счастье. Поэтому желаю всем мензелянам, нашим землякам ближайшим только здоровья, только удачи. Ну и, как говорится, если не будем трудиться, то ничего. Если ничего не посадим, ничего не пожнем. Надо еще и потрудиться. Удачи, счастья и здоровья. Aramısız qarindaşlar, isanmisiz, xayrlı günler. Bugün biz Qadrak avlı жерлегендә шундый матур, шундый күңелле, милләт ара дус булган бәйрәмдә майшабуда барыбызда. Сезне барыгызны да шын күңелдән шушы матур, кыяшлы бәйрәм белән тәбрик итәбез. Мәлкәнәй халык фольклор коллективы исеменнән барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, ныклык һәм инде милләт ара дуслык, бергә матур итеп эшлик, бергә матур итеп җырлап дип яшик qarindaşlar. Сүзләрне әйтәсездер, кызлар сезгә кәйфият бирәләр, ошамыйсыз түлке. Потому что кул күреп кенә аннары саныйбыз. Кем иң күп к хәрефенә башып, к хәрефенә биткән сүз белән. Кала. Сезгә мисез. Прыша кыйма. Сезне барыгызны да майшабу бәйрәме белән котлыйбыз. Без менә Тукай районы Мәләкәс авылыннан килдек. Петрау халык ансамбле белән чыгыш ясадык. Бик күңелле монда бәйрәм бара. Барыгызга да исәнлек, саулык, тыныч тормыш, сәламәтлек, озын гомер телибез. Безгә бәйрәм бик ошый. Беренче тапкыр килүебез. Барыгызны да бәйрәмнәр белән. Иң олы җиңүчебез Кадрак сүзе күрәктә. Менә бу җиңүчеләргә безнең хәзер бүләгебез җыр. Сезнең алдыгызда бүген. Зур итеп, матур итеп, Петров сабантуйлары үткәрелә торган жюри авылы кызы Валентина Корнилова каршы алыгыз.
Jilekden baydık diler Bir jilege diyecektem Sözüne şulay diler Zeynep jilege söydem dilek Jilekden baydık diler Bir jilege diyecektem Sözüne şulay diler Uylarında da jirgen şahına Altın denge taptım elleri Uylarında da jirgen şahına Altın denge taptım elleri Zeydem jilek, Örlegenler Biz yaşımız tuğanlarla Örlegenler Zeydem jilek, Örlegenler Biz yaşımız tuğanlarla Örlegenler Altın denge bizge zurmalı tüget Mülkü eşşevleri elleri Altın denge bizge zurmalı tüget Mülkü eşşevleri elleri Fransız yavrular işlerde Dökülür Türkiye işlerde Sizinle mühürler kureşuler Gülmez yerler işlerde Fransız yavrular işlerde Dökülür Türkiye işlerde Sizinle mühürler kureşuler Gülmez yerler işlerde Sizinle mühürler kureşuler Gülmez yerler işlerde Sizinle mühürler kureşuler Gülmez yerler işlerde Şuşa Kadrek Oğlan Mektebi'nde okudum. Üzümün tuğan oğlan tüben yaşadı. Ana orta yaktağım. Yuri Ersenteş kardeşi büyük yakın dostum. Bir mektepte okuğa şimdi bir şirlikte yaşayacağız. Bir dostlarımız. Bizi de gülbeyirlerine şokırıp dura. Bizi de bana yerdem yüzümden de. Ondan sonra da kunak bulup da indi koytabız. Bizi de bunda üzümüzün karındaşlar kiresin kolluk balık yoramsa bile de koytanımız var. Bu yıl indi başkalarga da yol verip direk küçküne oğullarga bizlikinde Şollu şehir işledik, Uzun şehir. Sonra göre uzun gına koytmayayım deyip ipteşimni Vali Karnilov'un olup koyttum indi. O bizim torşı karındaşlar kiresin kolluk folklor ansamblinin solistkisi. Rahatlanıp beyram etemiz. Bek motor yurga dalışında indi oңuşlar tileyimiz. Dağın şuşunday kolluk için zor beyramlar ötkersin. Selamet olsun. Oңuşlar anarga. Sen başa
Менә шушындай очрашулар Юрик дәдәгә бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә, оештыручыларга, җитәкчеләргә шулай бик зур рәхмәтне җиткерәбез. Менә шундай очрашулар безнең район эчендә генә булмасын иде. Бердә күршеләр белән очрашып, аралашып, бер-беребезне кунакка йөрешеп, шулай яшәсәк иде. Ансамбльдәге әбиләргә, оештыручыларга барчасына бик зур рәхмәтләрне җиткерәбез. Һәм инде шундай Масленица, май чабу бәйрәме белән барча календашларны, зандашларны барыгызны да котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык телибез. Туған айлар ұстамалы қадірәктен үзләрі Қош сикіртіп жырлыйғалар, янып тұра көзләрі Қош сикіртіп жырлыйғалар, янып тұра көзләрі Қоямсың туғайлар, әнә қошықлар ма? Бұжалар үзлері yok, қоя кеттілер Құймақ пішірік, құймақ пішірік Сударушка диюге біз гүрләдік ул жавабыз Оларға құшылып жырлап бейіп көңел ашабыз Оларға құшылып жырлап бейіп көңел ашабыз Это про вас, Сударушка, пожалуйста Сейчас поем одну частушку на русском языке О, играйте, играйте Гулять, тая, на работушку я валит головушка моя.